Хайырлы кич исәмсез хөрмәтле ТМТV каналын караучы якын дуслар, шоу безнең чираттагы чыгарылышы һәм без бүген балалар һәм өлкәннәр өчен сәнгать һәм фитнес Эклекtic Studio мәктәбендә кунакта. Нигә бу мәктәпкә килде икән бу дип уйлап утырырсыз? Шундый сораулар турысында аңлатам. Беренчедән үземнең бала чагымны искә төшерергә дип килдем, чөнки без укыган вакытта, без мәктәптә йөргән вакытта мондый мәктәпләр бик сирәк иде. Булган очракта да анда йөрү мөмкинлеге бик зур түгел иде, уңайлыклары да юк иде. Икенче сәбәбе, нәкъ менә әлеге мәктәптә безнең матур иттереп, кымнан төрле рәсемнәр, пейзажлар, сурәтләр, портретлар ясарга өйрәтүче бер түгәрәк бар. Һәм нәкъ менә әлеге түгәрәктә без бүген бераз гына сезнең белән шөгыльләнеп алырбыз. Һәм әлеге сәнгатьнең кым белән рәсем ясау сәнгатенең нигезләренә төшенербез. Инде әлеге бүлмәдә нәкъ менә бүгенге кунагыбыз, кичкенә кунагыбыз һәм зур кунагыбыз бергәләшеп әлеге сәнгать белән шөгыльләнәләр. Ох ти, менә матур машина булган монда, гүзәл сәлам. Сәлам. Камил, привет. Сәлам деген абый. Сәлам деген. Сәлам. Камил әле курыкты. Мин әле теге бик бер әллә ни тыгыз аралашмагач, Камил мине бик белеп бетерmiş, шуңа күрә. Без аның белән әле бай деген привет деген. Привет деген. Привет деген. Менә хотя бы шулай гына булса. Гүзәл, менә бу Эклекtic Studio сәнгать мәктәбендә һәм менә шушы кымнан рәсем ясау бүлмәсендә дип әйтик, әлеге сәнгать белән шөгыльләнүнең төп сәбәбе нидә? Гомумән нәрсә өчен кирәк бу? Кайчан йөри башладыгыз? Беренче шуның турында сорап бирим әле. Без инде шушы мәктәпкә Камилгә яшь ярымда йөри башлаган идек. Ничектер балага развитие, моторика ягыннан, умственный яктан булышыр дип, шундый рәсем ясарга ярдәм итәйне киләчәктә. Ниндер художественный вкус тәрбияли. Аннары урамда йөргәнче шундый мәктәпләргә йөрү кулайрак дип санадым. Безне үзебезне кичкенә вакытта йөртмәделәр, андый мәктәпләр юк, хәзер бик ошый, возможностьлар балалар белән бик күп аралаша инде. Физически упражнениялар ясыйбыз, биебез, чувство ритма, чувство такта, бөтенесе дә шушы мәктәптә өйрәнәбез. Бик ошый безгә йөрергә. Кайчан барабыз дип көтеп утыра иде. Шунысын да әйтергә кирәк, баштангыч чыгу барышында әлеге кым белән рәсем ясау сәнгатен кулланганнар мультипликациядә, аның белән беренче мультфильмнар ясаган, аннан соң хәзер киң җәелеш табып, үзенең үсешен кичерә торган, үсешен кичерәм әлеге көннәрдә һәм нәкъ менә мизгел эчендә ясала торган рәсемнәр һәм әлеге рәсемнәр ни ясаганда бер үк җилле урында ясый күрмәгез һәм ачык һавада ясый күрмәгез, чөнки җил килеп чыкса, әлеге рәсемнәрдән бер нәрсәсе дә калмаячак. Ярар, әлеге сәнгать турында бераз гына читкәрәк тайпылып, әлеге сәнгатьтән синең шәхсән үзеңнең иҗатың белән танышыйк. Сәхнәгә кайчан килдең? Сәхнәгә мәхәббәт кайчан уянды? Гомумән, музыка өлкәсе, сәхнәдә чыгыш ясау сәнгать өлкәсе белән син кайчан бәйләнеш башладың, бәйләнеш таптың? Мин дә кичкенәдән үзем хәтерлим, 3-4 яшьләрдә минем хәтта аудиокассетлар бар. Элекке заман кассетлар, хәзер дә тыңлыйм, шунда ук җырлый башлаган инде. Но теге детский репертуар дип әйтеп булмый, Хәмдәнә апа җырлары ул вакытта, Хәмдәнә апа иң популяр җырчы, Әлфия Авзалова җырлары, мәхәббәт турында шундый 3 яшьтә минем булган шундый тематика. Аннары минем әтием үзешчән гармунчы, ул инде әни белән шундый сәнгатен бик яратучы кешеләр, безне бер театрдан, бер концерттан калдырмыйлар инде мине. Шунда барып, ул вакытта Айдар Фәйзрахманов, Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Хәмдәнә Тимергалиеваның җырларын еш өстәл артында да җырлый иде бәйрәмнәрдә. Һәм инде шуңа шундый җырларны җырлап, мин ел сайын Сабантуйга әти белән җыр әзерлидем. Иң яраткан җырым инде хәтерлим, җырла дип әйтәсең дигән җыр. Шуның белән ел сайын Сабантуйда бантиклар бирәләр миңа. Һәм хәзер дә әле ул минем бантиклар сакланган бер пакет буе. Ел сайын Сабантуй сайын ниндер төстәге бантигым бар минем. Бантиклар коллекциясе җыйгансың инде кичкенә вакытта. Җыйдым, Аллаһка шөкер. Әти белән гел шундый ниндер минем өчен инде бәйрәмчә шундый рух инде. Башта коен арасына кереп репетициясенә, нәре вакыты җиткәч инде күкрәк кигереп, уртага чыгып җырлыйдым. Әтинең авылында, әнинең авылында. Аннары инде 7 яшь тулгач инде музыка мәктәбенә укырга кирдем. Параллель рәвештә инде мәктәп белән укыдым. Музыкада да, мәктәптә дә укыганда күп конкурсларда, бәйрәмнәрдә гел чыгыш ясадым инде.
садикларда инанда инде постоянно утренникларда, снегурочкада булып, шунда матрешкаларда булып җырлаган хәтерле. Казанга 2007дә күченгәч инде Рөстәм Закиров группасына эшләп киттем. Шунда инде тормыш иптәшем Илназ Бак белән дә танышып китеп, матур итеп тормыш корып киттек тә. Хәзер дә бергәләшеп эшлибез, туйлар, юбилейлар үткәрәбез, концертлар бирәбез. Аллаһка шөкер, Илназ композитор да, гармончы да, ирдән уңдым бу тормышта да бит. Җырлар сатып аласы юк, Илназ язып бирә. Әйе, бушка килә. Бик яхшы. Ә менә менә сезнең икегезнең булган бергә иҗат җимешебез Камил Баһаветдинов та шушында янәшәдә шулай ук сәнгатькә тартыламы, җырлыймы, бийме, берәр менә сәхнәгә омтылышы бармы Камилнең? Сәхнәгә тартылмыйчы мөмкинлеге юктыр, чөнки 9 ай буе бер туктамыйча эшләп тордык. Концертлар бирдек инде ничектер шулай. Кешегә теге куркыта да, күз тигерде дә кебек инде. Ну, туктап та булмый. 9 белән бала тудырырга 4 көн кала Илназның җырын яздырдык, студияга бергәләшеп бардык. Шул вакытта инде минем башланып китте шушы Камилнең дөньяга чыгу дигән процедурасы. Без как раз җыр яздырдык. Бер күрешү, бер гомер дигән җыр инде күбегез беләсездер. Шуның алда гына әле Кукмарага барып кайттык, клуб ачып. Шуңа мондый бала мөмкин түгел музыкага тартылмыйчы, чөнки 9 ай буе музыка тыңлап үскән бала. Хәзерге вакытта да нәрсә булды? Хәзерге вакытта да иҗади гаиләдә яшәгән бала, инде ул урышмыш волей-неволей тартылырга тиештер сәнгатькә. Җырлар сиңа багышланган, меңнәрдә сиңа яратып, синең әнә серле елмаюың, сагышларны куя таратып. Син белән бары тик бер геннән, үзеңә дөньяны күргәннән, якында күземдә кышымда. Күпме әйтелгәндер, минем сүзем берәү бер генә. Мин бит сине сөям чын күңелдән, үзеңдә ихластан сөйгәнә. Син берәү бары тик бер генә, үзеңә дөньяны күргәнә, якында күземдә кышымда. Кызыл дипломлы музыка укытучысы Симлән икебез дә коллегалар, мин дә шулай музыка укытучысы. Мин дә шулай кызыл дипломлы бераздан агырланыйм, мактаныйм әле. Менә нигә алайса укытучылык һөнәре белән китеп бармаган, нигә алайса сәхнәне сайладың? Укытучылык һөнәре миңа бер яктан бик ошый, ул балаларны бик яратам. Барып карадым бер мәктәпкә, миңа шунысы ошамады. Менә мин 6 ел буе тир түгеп укыган фән бит инде музыка. Шундый ук фән математика рәвешендә. Ә кайбер мәктәпләрдә директорлар аны музыканы ниндер второстепенный дәрес дип преподносит. Мәсәлән, әйтәләр, без музыка дәресенә кар керергә башып китәргә могытлар. Ничәптер математика дәресенә бер дә башыкмыйлар. Миңа шуңа ачуым киләдер. Я кабинет булмый. Шул дәфтәрләрен алып бер кабинетта икенче кабинетка йөрисең. Мин шуңа директорлар белән сүзгә керештем. Әйтәм, безгә дә кабинет кирәк, безгә кирәк проигрыватель, безгә кирәк музыкаль инструменты, безгә кирәк композиторларның портретлары белән танышу. Алар әйтә, нәрсәгә диләр. Музыкага караш директорларның кайбер чакта дөрес булмый дип әйтәләр. Музыка ул шундый ук фән баланы развивать итә. Шундый ук математика кебек тә, урыс теле кебек тә. Шуңа күрә хәзерге заман яшьләре Илназга белән әйтә, Иоганн Себастьян Бахның да кем икәнлеген белми, Моцартның да, Бетховенның да кем икәнлеген. Нәкъ менә директорлар гаепле икән, моңа хөрмәтле дуслар. Шуңа күрә, әгәр дә мәктәп директорлары безнең хәзер тыңлар ишетәр икән, тиз арада үзегезнең музыка кабинетларын булдырыгыз.
композиторларның, бүйек шәхесләрнең портретларын алып куегыз. Арзан гына булса да, ватык кына булса да, җимерек кына булса да музыка инструментларын җыештырыгыз. Нәкъ менә балаларга да сәнгатьнең бер төре мәктәптә өйрәтелергә тиеш. Музыка ул гомумән мин уйлавымча, ул анда математикасы да кергән, аның рәсеме дә кергән. Ул бөтен гомумән бөтен сәнгатьләрне берләштерүче фәннәрнең берседер. Менә мындай, вакыты камел, не крокодил тапкан, крокодил. Вакыты, менә бит. Менә балачага шул җитә. Безгә дә шул җитә кай вакыт, алар шул кыскыртып отырырга. Менә музыкадан башка мәктәптә укыган вакытта берәр сәнгать белән тагышылмыймы? Рәсем мен дә кул эшләреме, яки тегү, чигү, бәйләү, һәм башкасы. Кызларның бит шөгыльләре бик күп була. Шөгылем башланып киләдер минем 3нче класста. Шундай кружок ачтылар, ул чакта пионерия вакыты, бушка кружоклар эшләдер, дәрестән соң барып факел дигән кружок, шунда макраме, кройка шитье, шунларны өйрәтәләр инде. Бик ишидер, шунда барып, хәтта үзем әнигә әйтмичә генә, мин анда качып йөри башладым кружокка, и музыкага йөрми башладым. Ул вакытта телефоннар юк, әни где-то бер ай чамасы аны белмәде. Шутки сотовыйдан хәзерге кебек шалтыратып булмый. Шундай ишидер, җипләр белән, макрамелар белән шундай кашполар бәйләп утырадыр инде. Шундай күңелле шәйләр эчеп дәрестән соң кызлар белән кызык инде. Һәм берсендә ул вакыт минем увлечением дип әйтәм, туктады, чөнки әни килеп керде дә, моңа инде музыка тотышсы шалтыраткан игә, эшенә. Һәм шуңа бу дәресләрне ташларга туры килде дә, шул минем макраме һаман да бәйләнмәгән килеш шунда иде тора инде. Үз вакытын көтеп. Әле һаман да бәйләп торгансың. Бәйләп бетерәмен, бәлки менә Камил белән авырлы чакта инде декрет вакытында дип әйтерлек вакыт күбрәк ничектер тартылдым бәйләү эшенә. Мин инде ул вакытта крючок белән ниндер плед бәйләй башладым, тоже, конечно, тәмамламадым аны. Хәзер, может, менә шул макраменең кашпасын берәр кашын бәйләп бетерәмен дип өметләнәм. Анысы бәлкем инде Камилгә иптәш эзләгән вакытта булырга мөмкин. Бит шакыра бу шунда сиңа шак зурдан зур уңышлар. Теләп калабыз. Көндәлек тормышлар нәрсә белән башлана, ничек үтә? Менә гомумән алганда көнеңнең башы, уртасы һәм ахыры син ниләр белән көн дәвамында шөгыльләнәсең? Көннең иртәсе инде ул иң беренче башланып китә завтрак әзерләү. Безнең Камил сырый башлый, я кашка, я макарон. Башта сорап чыгам, нәрсә, кем нәрсә ашый иртәнге аш әзерлим. Аннары инде җыштырып, урама чыгабыз. Безнең ишек алдында бик кызык. Көн сайын балалар белән аралашабыз. 15ләп әниләр чыга шулай балаларның һәрберсенең примерно шушы бер төрле возраст. Шуңа безнең ишек алдында бик күңелле. Бик яшь комплекс, яшь дом диярлек. Бөтен бәйрәмнәрне урамда үткәрәбез шунда балалар белән. Туган көннәр, масленицалар, даже бабыны җигайт дип үткәрдек инде балаларга кызык булсын. Новый год, Дед Морозлар чакырып. Шунда урама чыгабыз, безнең ритуал бу. Аннары инде өйгә кереп әзерәк китаплар укып, шул рәсемнәр язап, төшке ял, җыклап алабыз да, аннары тагын урама чыгабыз кич белән. Инде концертме, банкетме көне булса инде, ул вакытта балага әзрәк рәтип калмый инде, шул төшке иртәнге аш була да, шуннан соң берәр кая илтеп куябыз. Анда кунакка шунда безне көтеп тора интенгә хәтле җыкламыйча, нәрсә кайттың дип, биш күз белән көтеп алабыз. Димәк, өйдә хуҗа Камил. Камил диктатор. Хәзерге вакытта шулай. Элегрәк теге үзебезнең якны карыйдырик, Илназ белән я шопинг, я берәр нигә барасың инде, кафе, ресторан, берсенең туган көне. Хәзер иң беренче урында Камил. Аның нигә карыйбыз, желаниесен диярлек. Камил нәрсә әйтсә, шуны эшләйсез инде. Бик яхшы. Аңа ике тапкыр инде обязательный порядокта шушы развивающий мәктәпкә йөртәбез. Җәй бик вакыт булганламады, теге авылга да кайтырга кирәк, әниләргә ярдәм итәргә. Хәзер тагын әле йөри башладык бассейнга. Шул общеукрепляющий, сәламәтлек өчен, иммунитет күтәрер өчен. Менә шулай тырышабыз инде. Менә җәй көне авылларга еш кайтасың авылга. Җәй көне бик еш кайтыра тырыштык, 2 атна сайын бер чагында инде график буенча Шаллага кайтабыз безнекеләр янына. Икенче атна обязательно Арчага кайтабыз. Иначе обижаться итәләр. Дөрес әйтәсез, 2 якны тигез күреп яшәргә кирәк. Нәкъ менә шул кагыйдәне безнең телевизорда караучы, әлеге тапшыруны караучы дусларыбыз да үзләренең кылыкларыннан эләктерсеннәр, аңларына сеңдерсеннәр. Менә бер сорау, авылда яшәргәме? Картлык көнеңдә, әллә шәһәрдә яшәргәме? Җәй көне авылда. Так. Кыш көне квартирада. Мин авыл эшеннән курыкмыйм. Миңа бик ошый җанварлар да, менә без Шаллыга бик еш кайтабыз. Әниләр тавыклар тота инде, Камилгә дә бик ошый иртүк. Трусик белән ашамыш чыгып чабайын тавыкларга ашарга бирергә кирәк башта.
план шундай. Түтәлләрдә шүпләр уташтырабыз. Бик яратам шундай эшне. Үзебездә менә Алла бирсә, йорт җиткереп киләбез инде. Мин инде аңлыйм, йорт үзенең йортында яшәгән кешегә бер кашында диванда утырырга тәтми ул. Авыл кешесеннән күренә, соң яталар, иртә торалар. Ну, авыл җиренең миңа ошый, мин яратам галош киеп, балчыкта уйнап торырга. Шундай чәчәкләр утыртып, пычранып, мин шуннан жал итәм, тәм күрәм шуннан. Алайса син җир корты инде. Җир корты дип әйтергә була. Яраткан чәчәкләрең бармы соң менә алайса үзеңнең утырт. Мәсәлән, киләчәктә өйгезне булдыргач, үзеңнең битенә махсус бакчаң була, үзеңнең кичкенә генә бер участогың булачак бит. Җиреңнең өлеше белән ниндирәк чәчәкләр утыртырың, ниндирәк итеп ясарың әлеге кылымларын. Ул минем башымда проектларым бар, хыялларым. Иң беренче обязательно яшел газон үлән була инде безнең балаларга уйнарга. Киләчәктә Алла бирсә, балалар дип булыр, күп балалар булыр дип өметләнәбез инде. Илнасга эшәү кирәк. Менә сиңа Илназны чакырмыйча да Илназ турында бик күп мәгълүмат беләбез икән әле без. Шуңа иң беренче газон чәчербез инде, Алла бирсә, нәр алмагачлар бик күп булыр дип өметләнәм инде, агачлар, крыжовниклар, шияләр. Әзмәс шунда кыяр помидорлар да утыртырбыз, яшелчәләр, чәчәкләр инде, чәчәкләрдән хризантемалар бик яратам. Хризантема, тюльпан, шундай нежный чәчәкләр. Тиз озак тора торган чәчәкләр. Хөрмәт дуслар, әгәр дә Гүзәл Идрисова катнашындагы концертларга барасы булсагыз, ниндирәк составтагы букетларны кирәклеген хәзер беләсез. Обязательно хризантемалар булырга тиеш әлеге букет составында. Яра без бераз гына бүленеп алыйк әңгәмәдән. Әйдә, Камил, әйдә ясыйбызмы? Ясабызмы тагы? Утларны сүндерсәгез, без белән монда бергәләшеп хәзер ясарга керешәбез. Менә концертларга яшәргә туры килә бит. Инде һәрбер җырга клип төшерергә әзерләнә бит, инде клип төшерергә тырыша һәрбер җырчы. Клиплар төшергәндә, концертлар вакытында менә кызыклы хәлләр күп була бит инде. Аны кай вакыт хәтта уйламаганда килеп чыга күңелле мизгелләр, күңелле кызыклы вакыйгалар менә булгаладымы шундыйлар, бармы? Менә яңа клип төшерәбез дидең, әлеге клипта ниндирәк күңелле, бәлкем сер булса да ачырлык мизгелләр бар. Әле яңа төшерәтрән клипым, ул минем беренче. Башта ничектер клипның кирәклеген тапмый дидем, но шундый үземә дә кызык булып китте. Төшерәсе килеп китә башлады. Менә быел шушы нине тормышка ашырып, менә күптән түгел инде Алмаз Нургалиев белән берлектә клип төшерергә булдык. Ул җырның исеме Яшнар чакта яшнәгез, аның эштәлеге инде матур тормыш, бәхетле тормыш турында, күбрәк теге туй җырына тарткан җыр инде Илназ иҗат итте. Шуңа
Біз бұл тематиканы ойладық та, шушы той белән бәйләнештергән булдык. Һәм минем төп темасы аның шәк-шәк дип Алмаз тәкъдим итте дә безгә бик ошады. Шундыйрак сценарийда имеш той, шундый күркәм матур той бара. И шәк-шәк булган да, мин инде пешекче образында шушы шәк-шәкне бик тиз генә гаи ярдәмендә җиткерәм кафега, ресторанга яшьләргә шәк-шәкне һәм шуны тотып җырлыйм. Шундыйрак эштәлекле. Гаишнига кемсең, гаишнига? Гаишнига сер булып калсын дип әйтәм, но интрига булсын әле. Илназ бах үзе, нәк үзе. Гаишник формасында, ролендә. Әле бит кичкәнә сабаша аш, дәле, шәк-шәк. Шәк-шәк. Шәк-шәк отқаныз бит. Ничек инде шәк-шәктән башка туй булсын, ә? Гүзәл. Син бит бик әйбәт кеше. Безгә кичкә шәк-шәк кирәк. Менә кичкә кадәр ничек өлгертимсең? Минем машинамда юк хәзер. Табам мин сиңа тиз машина. Абзый иде инде. Булышсаң син генә булышасың. Ярар, әйдә. Кая барабыз? Мотив булмыш. Аңа бик килешә икән. Кем белә, бәлки киләчәктә теге сәхнәне ташларга уйласа, юл хәрәкәте имендәге дәүләт автоинспекциясенә кереп китер инде. Асында булган ки, форум Да бар аны турында. Әйе. Әле узган концертта җырлады. Хәерле юл кисәтә шушы гаи хезмәткәрләренә багышлап дип җырлады. Төп геройлар инде туй менә быел бик күп артистлар әлбәттә өйрәнде. Кавыштылар һәм без инде Булат Шарипов бик күркәм, популяр, талантлы баянист. Шуның туен төшердек. Ул барыннан да һәм аның кунаклары бик күп кешегә танылган Фәнил Ваказов, Илшат Ваказовлар, шулар төп геройлар шушы туйда. Алла берсә тиздән экраннарда чыгар, калганнарын сөйләп бетермим, сер булып калсын. Демәк, кызык эштәлекле, күңелле бай клипларның берсе булыр дип көтелә. Концерт вакытында нинди кызык вакыйгалар булгалай? Концерт вакытында кызык вакыйгалар дип әйтим мин инде. Белмим, бәлки кызык сораулар тапшыручы тамашачылар арасында, бәлки кызык оригинал бүләк тапшыручы кешеләр булгандыр, бәлки гомумән сөйләгән вакытта концерт барышында кинәт кенә бер нәрсә үзгәреп киткән вакытлар, сценарий үзгәргән вакытлар буладыр. Кызык вакытларның сәхнәдә ашык-пышык теге әзерләнсең дә онытылып калган әмерләр була. Берсендә калган безнең кайдадыр авылда клубта бара концерт. Газ дым машинаның заправляйта торган канистрасы урта бер җирдә калган сәхнәнең. И китте монда записка. Илназ, ул сәхнәнең уртасында нәрсә тора ул? Ниндидер светомузыка эшләп эшләми ул. Ул теге шортлы торган әйбер түгелме? Ниндидер опасный әйбер тора дип күпме кеше записка язды. Аннары инде оправдываться итеп карасак, о, балык йөзә икән. Оправдываться итеп язып калды. Яздык инде кешегә аңлаттык, шушы заправляйта торган канистр белән ничә бул бензин канистрыгызны уртада калдырдыгыз, машинагызга чыгарып куймыйсыз дигән запискалар булды. Шундый кызыклы момент булган. Инде Шаулыкда концерт бара. Шулай ДК энергетик залында. Камил инде сәхнә артында. Карыйбыз. Камил ул вакытта кичкенәрәк, әни белән сәхнә артында торалар инде. Сәхнә артына биеп, күзәтеп тора инде концертны. Но чыкмый, без әйттек, чыгарга ярамый сәхнәгә дип. Хәзер соңгы җыр, поклон вакыты инде. Илназ шундый серьезный момент концертта бара инде. Объявлять бөтен концертта булышкан спонсорларны инде рәхмәт сүзләрен белдерә шу ДК хуҗаларына дип. И бөтен кеше көлә ди. Мин аңламыйм нәрсәгә, мин серьезный бер сөйләп торам, кеше көлеп тора. Оказывается, Камил чыгып киткән, әбисе тотып тора алмамыны. Уртага чыгып басканда биеп тора икән бер үзе. Артта кеше шуңа көлә икән. Хәзер яра Илназ борылып карады да инде, дальше сөйләм нитә инде, продолжай. И бер мәллек Камил теге сценарий буенча кебегрә инде килеп җигерде. Илназ яна бу орган булган инде бик каты әти әйдә кайтыйк әле ди. Илназ инде үзе сөйләп бетерде дә көлә-көлә хәзер улым кайтабыз. Әйдә тизрәк, анда бабай монча яккан кайтыйк инде ди. Шуннан халык җыгла-җыгла көлде. Аннары ахырдан инде дуслары да бигрәк сценарийны кызык ясаган ахырдан теге бетерү ягын, теге мончалар ягылган дип әйтәм, ул не запланированный бер булган иде. Шушы бала шулай шундый кызык әйбер ясады Шаулда. Димәк,
ijodiy гаиләдән бартык ijod кешесе генә туаладыр. Кем белә, бәлкем менә киләчәктә без Камил Бахында зур сәхнәләрдә күрербез һәм инде ул я актер, я җырчы, я менә Чаллы концертындагы шикелле биюче буларак, я берәр юморист, гармунчы, я юморист, кем белә. Анысын һәрбер кеше үзе сайлар, әлегә аның үз вакыты бар бит, өйрәнергә, эзләргә, үз-үзен табырга, шуңа күрә бәлкем киләчәктә аны да сәхнәдә күрербез. Синең җылың саклый салкыннардан, синең җылың миңа көч бирә, синең белән шиксез бәхетле мин, мәңге җирдә яшисем килә. Шоу безне алга таба дәвам итәбез. Бездә бүген кунакта Гүзәл Идрисова һәм Гүзәлнең улы Камил Бах. Кем бала икән әйтеп тору кирәк түгелдер, хөрмәтле дуслар. Инде бераз гына кымда рәсемнәр ясап алдык. Камил да ясады, мин дә ясадым. Камил белән бергә дә ясадык шушында. Роботлар да ясадык, өйләр дә ясадык, машиналар да ясадык. Инде әңгәмәбез алга таба дәвам итик. Менә һәрбер иҗат кешесенең була бит иҗат планнары бит. Һәм Илназ белән сез икегез дә сәхнәдә эшләгәч, икегез дә бер табада, бер казанда кайнагач, менә бер гаиләдә ике иҗат кешесенең булуы нидер бер конфликтлар китереп чыгармыймы? Авыр түгелме? Бер-беребезне аңлыйсызмы? Менә гаиләдә ике иҗат кешесенең халәте ничегрәк? Мин дә кичкенәдән үк хыялланган булганмындыр. Үсә төшкәч шуны аңладым. Минем тормыш иптәшем обязательно шушы музыкальный иҗат сферасыннан булырга тиеш икән. Чөнки күп меңләп җегетләр белән аралаштым, алар бу тормышны аңламыйлар. Төнгә хатлы нишләп бирергә була дигәннәрне, мәсәлән, ни өчен озак булдың дип сорыйлар. Илназ белән ничектер аралаша башлагач, мин инде ул әле безнең әтиемә дә шаган. Гармунда уйный, үзе бик шундый юмор хисле, общительный, жизнерадостный кеше. Әтигә шаганрак кешене сайлый бит инде хатын-кыз дип шундый сүз бар иде. Шуңа Илназ белән яши башлагач, шуны аңладым, дөрес кеше сайлаган икәнен. Чөнки Илназ ул җырлар иҗат итә һәм иң беренче җырны миңа тыңлатып карый. Бу җыр ничегрәк микән? Элекке җырга шамаганмы? Кемгә тәкъдим итеп була, мәсәлән. Шундый мин теге музыка белем булгач, миндә аңа ниндер үземнең киңәшләрем бирәм. Менә бу ягын шулай итеп җибәрик, әйдә менә бу җирдә текстын шулай итеп үзгәртсәң, әйбәтрәк булыр икән дип. Аранжировка ягыннан бик яхшы аңлыйбыз, теге анализ бирәбез инде. Һәм безгә бергә концертларга чыгып биргәндә дә була инде ул әзрәк теге ниткән вакытлар төрткәләнеп дигән димәсәң. Ну, без бик тиз нитә башлыйбыз теге. Бик тиз бетә. Тиз кабынып тиз сынабыз. Илназ ул бик кызу кеше. Аеруча роль артына барганда мен шуңа үзем белән сумкада банка белән су җыртам. Вакытында сындырмасам бик тиз кабынып китә ул шундый. Мин дә аңа күнегеп беттем. Мин тыныч кына үземчә нитә башлыйм теге. Оправдывать суда башлыйм. Һәм ул бик тиз генә аңа тагын яңадан суынып төшә диярлек. Димәк, син гаиләдә теге табигый фармацевт буларак та
Үзүрүлүн тисиңе термометрды гаиләдәге температураны көйләп торучы кеше һәм андый кеше булырга тиештер, мин уйлыймча. Концертлар менә Илназ шулай ук инде аралашып итеп торабыз, гастрольләргә йөри башладык, үз концертларын күрсәтә, тамашачыны сөендерә. Әлеге концертларда синдә бармы һәм бәлкем киләчәктә үзеңнең шәхси сольный концертыңны булдырырга тырышасыңдыр. Менә иҗади планнар турында. Хәзерге вакытта әле менә иҗади план быел менә февральдә инде икенче аудио альбомым дөнья күрде. Яшьнәр чакта яшьнәгез дип аталды. Бу иң соңгы яздырылган җырларның берсе иде. Вазыйфатык сүзләренә Илназның көйінде әлбәттә. Бик матур гына җыр килеп чыкты, шуңа шул исем белән альбомны атырга булдым. Һәм инде күптән түгел буквально бер шушы атнада тәмамлап бетердек. Клип шушы җырга яшьнәр чакта яшьнәгез дигән җырга клип төшереп бетердек. Бик кызыклы булырга шаган. Алла бирсә тиздән күрерсез дигән теләктә калабыз. Иҗади планнар Илназ белән узган елны менә без сольный концертлар Казанда ул куйды. Аның концерты булды инде, ул һәм миннән дә чыгыш ясады. Мин ул вакытта әле Камил бик кичкенә иде. Аның белән дуэтларыбыз да бик күп. Илназ иҗат иткәндә чит авторларның дуэтлары бар. Киләчәктә инде планнар Алла бирсә авылларда йөрергә инде авыл халкы, чөнки теге финанс ягыннан бәлкем ничектер каплап та бетермидер расходларын дип әйтәсең, но авыл халкыннан положительная эмоция, заряд җыеп кайтасың. Алар шундый бер катлы инде идәге теге искусственный чәчәкләрне күтәреп киләләр инде, но шундый чын йөрәктән, чын күңелдән үзләренең тәкъдимнәрен, теләкләрен әйтәләр, үзләренең шигырьләрен бирәләр. Авыл халкы белән аралашу ул ниндидер үзенчә бер рәхәт. Һәм шуңа быел да Алла бирсә, шушы яңа еллардан соңмы авылларда концертлар оештырырбыз дип уйлыйбыз. Үзебезнең йөргән бригадабыз бар. Бик профессионал яктан яхшы егетләр, кызлар. Алла бирсә, планнар шундый күз күрер. Яхшы, менә бераз гына иҗаттан читкәрәк китеп, әлегә мәктәпкә килгәндә җилдертеп кенә матур итеп кенә оста гына машинада килеп туктадың, парковаться итеп куйдың, арт белән матур иттермәй бит. Кайчаннан бирле машинада йөрисең һәм праваны сатып алдыңмы, укып алдыңмы дигән сорау бирим әле сиңа. Әйтергә ятта инде праваны ул вакытта шул Гөлдәния Хәйруллин эшләгән вакытлар көн сайын концерт менә хәзерге вакыт белән чагыштырганда или җырчылар эз булганмы, или авыл халкы, или DVD дискларда булмандыр ул вакытта. Авыл халкы концертка бик каты килдерә. Заллар шыгрым тулый. Минем блокнотым бар, мин 2нче курста укыганда ноябрь, октябрь, декабрьләрдә безнең айына 15-20 концерт булган стабильно. И анда гел язылган кеше күп дип мин шулай язып барган, минем үземчә кызык итеп анкета. Блокнот, хронология. Һәм шул вакытта правага укыйсы килеп китә, чөнки күрше домнан ачтылар шушы мәктәпне. Но минем йөрергә вакытым юк. Мин шул 1-2 тапкырына барып калдым да, шуннан соң инде ярдәм итеп, шулай итеп праваны алдым. Һәм роль артына мин 10 ел утырмадым, чөнки минем әти постоянно ачуланды, хатын-кызны ир кеше йөртергә тиеш дип. Хатын-кыз рольдә барса булмый инде ул дип. Гел шулай сүгәдри. Һәм инде 2007-дә Казанга күчеп килгәч, мин аңлый башладым, что Казанга рольсез йөреп булмый икән. Бик күп хатын-кыз йөри Казанда. Автобустан да туйдым. Просто күтәренеп йөрүдән теге концертларга костюм белән стрелеп кайтасым бик кенә. Шуңа вынуждена дип яңадан дәресләр алып 2008 елда роль артына утырдым. Һәм шуны шатланып туя алмыйм, һәрбер хатын-кызга киңәшлим. Роль артына утырыгыз, бу бик кирәкле бер. Кирәкле җиреңә барасың, баланы больницага барасың, садикка, бассейнга. Бик уңайлы, иргә ялынып торасыз түгел. Менә әтиң әйтмеште, әтинең сүзләренә иярмәсез килә. Әтиң әйткән бит менә, хатын-кызны ир ат йөртергә тиеш. Булгалыймы шундый чираклар Илназның синең йөрткән вакытларың, очракларың? Мин Илназны йөрткән чакларым. Булгалый. Илназ пассажир, син рульдә. Әйе, бик часто булгалый. Илназ ул вакытта нервланмыймы? Нервланам, мин шуңа әйтәм, артта утырып бар дим. Тыныч кына, тәрәзәгә карап, сүзләр кыстырмады, мин әйтәм, тагын нервлана башлыйм. Ну, элек менә мин шуны әйтәм, бала булмаганда мин шундый катырак кирсәм, инде хәзер бала булгач, гел үзгәрәсең икән. Гел аның гына турында уйлыйсың, кайгыртасың, бик кат русча әйткәндә осторожность белән җөрисең. Әле ул да тиз шабырга ирек бирмәй, әле су кирәк, әле тегесе кирәк, әле конфет бир, әле тегесен карыйк. Теге машинаны күрмәдем, яңадан тукта, әле тегене карыйк. Дип шулай итеп тинтерәтеп бетерә. Димәсәң, дөрес әйтәләр. Алайса, димәк инде син хәзер рульдә үзең генә стабиль рәвештә ничә ел?
Стабиль рәвештә ничә ел? 8нче елдан бирле булса, 5 ел. 5 ел үзе җырлый, үзе әни, үзе яхшы хатын, үзе руль артында. Тагын нәрсә кирәк? Үзләре сәнгать мәктәбенә йөриләр. Гомум алганда мин уйлавымча, идеаль гаиләләрнең берседер. Бик зур рәхмәт сиңа безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен, бик зур рәхмәт Камилгә. Талантлы, сәләтле, акыллы бала булып үстерергә насыйп булсын. Һәм инде киләчәктә шулай иҗат уңышлары белән безнең зур иҗат уңышлары телим. Тамашачыларны үзегезнең яңа җырларыгыз, матур клипларыгыз, яхшы сыйфатлы концертларыгыз белән сөендереп торыгыз. Сиңа да, гаиләңә дә, балаңа һәм туачак балаларыңа да зурдан-зур уңышлар һәм сәламәтлек телим. Юлларда исән-имин йөрергә насыйп булсын. Һәм инде сине әле бик озак еллар сәхнәдә күрергә насыйп булсын дигән теләк белән әлегә саубуллашабыз. Бездә бүген кунакта Татар эстрадасының танылган җырчысы Гүзәл Идрисова һәм Камил Баһаветдинов иде. Сау булыгыз, киләсе очрашларга кадәр. Пока-пока. Яратамы мине иркем, әллә яратмыйм икән? Яратмавың ник аерып әйтми икән? Кырга чыгып карыйм әле, ак чәчәк табыйм әле. Яратмыйм, ташларын саныйм әле. Кырга чыгып карыйм әле, ак чәчәк табыйм әле. Яратмыйм, ташларын саныйм әле. Бирок чәчәк үстем иртән сөясең икән иркәм. Кичен сөйгем сөзен үстең